Gökyüzü kazıması, iştirek avluda nesimelerde kazıması. Элек-электән көзен беренче чын салкыннар башлану белән авыл халкы каз өмәсе бәйрәмнәре үткәрә. Традиция буенча бу көнне күпләп каз ите әзерлиләр, ә мамыгыннан кияүгә чыгасы яшь кызларга бирнә мендәре ясыйлар. Иштерек авылы халкы да бу юланы ел саен үткәрә. Узган елларда авылдашларның ялын күңелле итеп үткәрүче, 30 елдан артык авыл мәдәният йортында мәдәни чараларны оештыручы Нәсимә Инсапова хуҗалыгында каз өмәсе гөрләде. Нәсимә Рафаил кызы Иштерек авылы Сылуы. Хәтсез еллар каз асрый. Кыш-кырт асрау яраткан шөгыле. Узган елларны 30-40 баш каз алып үстерсә, быел 50-гә җиткергән. Йола буенча казлар тотылгач, суелгач, ихата уртасында учактагы казанда кайнап торган суда пешекләнгәч, өмәгә җыелган бу эшнең тәҗрибәле хатын-кызлары, дөресен әйткәндә коллегалары, шаярып көлеп юлка башлады. Куллары эшләп тора, үзләре гармун моңнарына кушылып, борынгы халык җырларын көйли. Хуҗабикәгә иң изге теләкләрен теләй. Эшен алып тазартканнан соң каз түшкәләрен көянтәләргә элеп, елга буена юл тоттылар. Хатын-кызлар каз чистарткан вакытта өйдә телеңне йотарлык итеп каз кыздырылды, аш пешерелде. Әйе, каз өмәсе бик күңелле булды. Үстергән маллары хуҗаларга бәрәкәт китерсен, эшне әнә шулай күмәкләп, җырлап, дәртләнеп башкарсаң, әлбәттә, ул тиз дә, җиңел дә үтеп китә. Озак вакытлар сагынып сөйләрлек була. Икенче елларга да шулай исән-имин генә каз өмәләрендә очрашырга язсын. Ә инде Нәсимә Рафаил кызына алдагы елларга да күпләп каз үстерергә насыйп булсын. Рита Бабаева видеоязмасы, Ойгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.